Исәнмесез, эфирда яңалыклар тапшыруы, студияда Роза Хабибуллина. Исегезгә төшерәм безнең тапшыру ВКонтакте шелтәрендәге төркемебездә дә турыдан-туры трансляцияләнә. Бүгенге чыгарылышта. Подъездда шарлавык, көчле төнге яңгырдан соң 40-01 йортында яшәүчеләрне 1-нче каттан 5-нче катка кадәр су баскан. Трак йорт территориясында урнаштырылган шүплекләр файда да, зыян да китерә ала. Шәһәрдәшләр бу ситуациядә ничек ота ала, Гүзәл Шихапова ачыклады. Яңалыклар 15-тән артык радио тапшыру һәм иң матур татар җырлары. Күңел радиосы 20 еллык юбилеен билгели. 40-01 йорты подъездын су баскан. Су агымы 1-нче каттан 5-нче катка кадәр күзәтелгән. Подъезд янындагы җирле юлларда юешләнгән. Сәбәпләрен безнең иҗат төркеме ачыклады. Әлеге видеоны көчле яңгырдан соң иртәнге сәгать 5-тә 8-нче подъездда төшерәләр. Диспетчерга мөрәҗәгатьләр җавапсыз калган. Иртән сәгать 6 яртыда торган идек без. Иптәшем эшкә китәргә җыена. Мин ул ишекне ачып караган идем, монда шаулап, су акканга аптырап кына мин дә йөгереп килдем. Килсәк, монда баскыч буйлап 5-нче этаждан су агады. Ремонт башланды иде. Көздән яздан бирле ремонт башланды. Яңгыр жауса, менә монда потоп була. Иртәнге 7-ләр тирәсенә идән юучы подъездагы суны чистарткан инде. Шәһәрдәшләр барысына да түбәне төзекләндерүчеләр гаепле ди. Әмма подрядчы оешма җитәкчесе моның белән килешми. Причина не сколько в этом, сколько в том, что работы не зря ведутся здесь по капитальному ремонту кровли. Кровля находится в ужасном состоянии. Кровля вся изрешетчатая, она всегда протекает. Су басуның трубада кысылып калган шешә аркасында килеп чыкканлыгы ачыкланды. Шул сәбәпле су аска ага алмаган подъездга аккан. Сетка на данный момент сейчас здесь уже стоит, то есть мелкий мусор он не пройдет. А вообще в перспективе с нашей стороны поменять уже эту ливневку полностью на пластик с 5 по 1 этаж. Когда это будет? В августе. Уже в августе? Да, я уже включаю в план. Шеше турбага ничек килеп эләккән бу сорауга җавап идарә итүче оешма вәкилләрен дә, подрядчыларны да, шәһәрдәшләрне дә кызыксындыра. Әмма гаеплене табулары шикле. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Ленар Султанов, яңалыклар. Бүгеннән Татфонбанк офисларында кредит бурычын комиссиясыз түләп булмаячак. Бу хакта Кертемнәрне иминиятләштерү агентлыгы рәсми сайтында хәбәр ителә. Банкның бүлекчәләре ябылачак. Комиссиясыз кредит бурычын Татарстанда банкныкы булмаган платежный центр кредит оешмасы шелтәренең Евросеть, МТС, Билайн һәм Связной нокталарында түләргә мөмкин. Кредитны түләү өчен кассирга килешү номерын, датасын, бурычлының исемен әйтү һәм Россия паспортын күрсәтү җитә. 42-нче комплекста эшмәкәрләр торак йортлар территориясын яулап ала башлаган. Алар шәһәрдәшләрнең рөхсәтеннән башка шүплекләр урнаштыра. Кайберләре йортта яшәүчеләр белән уртак тел таба, шәһәрдәшләр өчен уңай шартларда тәкъдим итәләр. Кайбер очракларда эш судка кадәр барып җитә. Теманы Гүзәл Шихапова дәвам итә. 42-02 йортында кафе урнашкан, аның шүплеге йорт артына куелган. Көн сайын анда азык-төлек калдыклары ташлыйлар. Шүплек йорт территориясында урнашкан. Кумачаулы Искеле. Сасы исе шыға тәрәзәне аштың исе искірейге. Бір-екі күн алмасалар, уже вообще қызу күнде бітін исе кіре. Еще обслуживание вақытындаларын, когда обслуживание мене даң-дың ябалар ана йықыңнан уянасың аның тауышына. Контейнер белән йорт арасы 5-8 метр, санитар нормалар буенча әлеге аралык 20 метрдан да ким булмаска тиеш. Он установлен без правоустанавливающих документов, проведения собраний собственников не было, разрешения собственники ему на установку не давали. Эти все нарушения зафиксированы, и я как представитель ТОС-42 комплекса буду инициировать, буду добиваться, чтобы права собственников дома 4202 не нарушались. Хәзер җирле үзидарә советы рәисе шәһәр судына мөрәҗәгать әзерли. Әминә күршедә урнашкан 42-07 йортында шүплек акча китерә. Эшмәкәр белән контейнерның урынын алдан ук хәл иткәннәр. Хәзер аренда өчен ай саен өстәмә керемнәр фондына 1000 сум өстәлеп бара. Бу акчаларга 4 подъездлы йортның беренче катларына күзәтү камералары урнаштырырга телиләр. Камера кирәк бездә бит нәрсә. Аны то чит кеше кирәк, кем кирәк, белергә тиеш бит без, по идее. Абла бит без белмибез кем керде, кем нәрсә булды, нәрсә сугыш булды, кемне үтерделәрме, шундый әйбер тоже может быть. Без камеры, конечно, сразу определить можно. Җирле үзидарә советы рәисе камера сатучы оешмалар белән килешүләр төзи башлаган инде. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Шәһәрдә карбыз ашып агылану очраклары теркәлә. Кайберәүләр медицина учреждениеләренә мөрәҗәгать итмәсә дә, өйдә авырый. Шул уңайдан кулланучылар хокукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек федераль хезмәте карбыз сатып алу һәм куллану турында киңәшләрен җиткерә. Сатып алыр алдыннан аңа сертификат булуын белергә, өйдә исә аларны сабын белән юарга киңәш ителә. Югыйсә кабыгындагы зарарлы микроорганизмнар эләгеп эчәк инфекциясе китереп чыгарырга мөмкин. Юл буйларында карбыз һәм кавын сатылу тыела. Андый сәүдә нокталарында тиешле санитар экспертиза үткәрелми. Шуның белән бергә карбызлар автомобильләрдән чыгучы газлардагы авыр металларны сеңдерергә мөмкин. Иртәгә Казанда Бөтен дөнья татар конгрессының 6-нчы корылтайы башлана. Ул 4 көн барачак, делегатлар татарлар өчен иң мөһим мәсьәләләр буенча фикер алышалар. Конгрессның 5 еллык эшчәнлегенә йомгак ясыйлар. Башкарма комитетның яңа составын сайлыйлар. Корылтайда 1000 кеше катнашачак. Алар Россиянең 73 төбәгеннән һәм 41 чит илдән киләләр. Башка ил делегатлары арасында безнең шәһәр кешеләре дә бар. Съездга кадәр алар Чаллыга кайттылар. Казандагы мөһим вакыйгадан якташларыбыз нәрсә көтә алдагы сюжет? Калфа кигән мөлаем ханымнар энтузиастлар бульвары өчен сирәк, әмма бик матур күренеш. Алар безне шул рәвешле каршы алдылар. Ләйсән Бельгиядән, Венера Германиядән кайткан. Очрашу урыны чираклы сайланмаган. Ханымнар икесе дә Илдар Ханов скульптураларын яраталар. Венера автор белән яхшы таныш булган. Ләйсән булачак ире белән шушы бульварда танышкан. Кызганыч, Чаллыда яшәгәндә татар телен өйрәнмәгәнмен, ди ул. Уехав в Европу 12 лет назад, я очень тонко ощутила нехватку родного языка, родных людей, родной культуры, традиций, определенных праздников, как Сабантуй, который мы сейчас проводим в разных уголках Европы. И сейчас я понимаю, что мне хочется это передать своим детям. Якташларыбыз икесе дә үз илләрендә зур иҗтимагый эш алып баралар. Бу татар телен өйрәнү курслары ачу, балалар өчен җәйге лагерьлар, халык бәйрәмнәре оештыру. Венера ханым Германиядә татар җәмгыяте төзегән. Европада сабантуйлар оештыруга зур өлеш керткән. Татарстанда яшәп тә туган телен белмәүче татарлар бик күп. Бу безне хафага сала, ди ул. Бездә шундый мөмкинлеге булмады, ләкин без тырыштык гаиләдә татар телен сакларга. Аннан соң без хәзер чит илдә, анда татар теленең курслары да оештырдык. Хәзер татар телене анда да өйрәнәбез. Безнең балалар да татарча хәзер өйрәнәләр. Безнең иреләр, татарлар булмаган иреләр, алар да татар телене өйрәнәләр. Һәм минем әйтәсем килә, татар халкы, син нишлисең инде, ватандашларыбыз? Сез нишлисез инде? Сез татар рухын онытмагыз, зинһар өчен татар телен онытмагыз. Татар телен саклау, милли үзаңны үстерү юлларын табу иртәгә башланачак корылтайның төп бурычы булырга тиеш, дип исәпле якташларыбыз. Рим Әхмәтова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бүген Күңел радиосының туган көне, аңа 20 ел тулды. Күңел Татарстанда иң танылган радиостанцияләрнең берсе. Аны миллионга якын кеше тыңлый. Быел радио яңа FM ешлыгына күчте. Коллектив эзләнүдә үсеште. Алар һәр вакыт тыңлаучылар белән тыгыз элемтәдә эшлиләр. Менә бүген дә туган көн уңаеннан алып баручылар шәһәрнең 3 урынында радиодесант оештырдылар. Пляждагы чараны без дә карап кайттык. Көндезге сәгать 12 тирәсе алып баручылар Гөлия, Лилия һәм Рената пляж буенда. Аларның монда икәнлеге эфирдан әйтелгән. Кем беренче килеп табар? Иң беренче килеп җиткән 3 радио тыңлаучыбызга бездән бүләк. Күңел алып баручыларын әллә каян танып була. Символикалы әлем, футболкалар. Менә иң өлгер һәм игътибарлы тыңлаучылар килеп тә җитте. Гөлфирә, Хәниефа, Шамиловой. Хәзер әйтегез, парольне әйтегез инде. Велосипед. Велосипед. Коръән. Хәниефа Коръән ала пляжга кызынырга. Мин помада алам. Шамиловой помада ала. Ни өчен кирәк мәзәк? Әмма парольнең шарты шулай, безнең уенның шарты шулай. Су куенырга үзең белән иң көтелмәгән 3 әйбер алырга кирәк. Булды. Сез җиңүчеләр. Бүген Күңел радиосына 20 яшь, мин аларны котлыйм, аларга исәнлек, саулык телим. Һәм эшләрендә уңышлар телим. Мин аларны 20 ел тыңлыйм. Өйдә дә, бакчада да, машинада да гомер буе дигәндәй. Чаллы халкы Күңел радиосын яхшы белә. Беренче көннән сөйләгән алып баручыларында, яшьләрендә яратып тыңлыйлар. Яңалыклар, тапшырулар, матур җырлар җәлеп итә аларны. Безнең бүгенге көндә 20дән артык тапшыру чыга. Без әле тукталып калырга җыймыйбыз. Бик күп сәхифәләр, эчтәлекле матур тапшырулар чыгар. Шушы еллар дәвамында безнең белән булган тыңлаучыларыбызга зур рәхмәтләребезне әйтәбез һәм бергә калырбыз дип ышанам. Күңел радиосының 20 еллык бәйрәме зурлап октябрь айында концертлар залында үткәреләчәк. Рим Әхмәтова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән саубуллашам, сау булыгыз.